Эфирда оңалықлар вақты, студияда Лина Хасеншина, исәнмесез? Әлмәттә автомобильләрнең кышка әзерлеген тикшерделәр. Октябрь бүләк авылы бер гасырлык тарихын барлый. Калабызда кулинар остахана узды. Кичә кич Казан-Оренбург автоюлының 222 километрында куркыныч юл транспорт һәлакәте була. Кузай авылы янында УАЗ һәм Мерседес автомобильләре бәрелешә. Газ баллоны шартлау нәтиҗәсендә 2 машинага да ут каба. Нәтиҗәдә Әлмәт районына керүче трассада 2 кешенең гомере өзелә. Беренчел мәгълүмат буенча Мерседес автомобилен йөртүче каршы як полосага чыга. Нәтиҗәдә УАЗ машинасында газ баллоны шартлый һәм 2 машинада ут эчендә кала. УАЗ автомобилендә булган 2 кеше дә тере килеш утта янып үлә. Буханкадагы тагын бер кеше имгәнүләр ала. Иномарка йөртүчесе исән кала, ләкин төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре белән шулай ук хастаханәгә озатыла. Водитель автомобиля марки Mercedes-Benz 2000 года рождения по предварительным данным выехал на полосу, предназначенную для встречного движения, совершая обгон, не убедившись в том, что полоса движения, на котором он выехал, свободна на достаточном для обгона расстояния, и совершил столкновение с встречным автомобилем марки УАЗ под управлением водителя 1964 года рождения. В результате ДТП водителей автомобиля УАЗ и пассажиров 1976 года рождения скончались на месте происшествия. Пассажир автомобиля УАЗ 1991 года рождения и водитель автомобиля Mercedes-Benz доставлены в медицинское учреждение. Юл хәрәкәте дәүләт инспекторлары юлларда һәр вакыт үтә игътибарлы булырга, кагыйдәләрне төгәл үтәргә чакыра. Бигрәк тә сезон алышынган чорда. Әлбәттә инде техник чараларның да төзек булуын һәр даим күзәтеп торырга кирәк. Әлмәт автомобильләренең кышка әзерлеге хакында Алсу Әхмәтҗанова белеште. Бүген һава температурасы кинәт түбән төште. Яңгыр һәм кар явып, юлларда бозлавык хасил булды. Шуңа күрә чананы җәйдән әзерләп, машиналарны кышка киендереп кую хәерле. Бүгенге төн көтмәгәндә җирдә шактый кар катламы барлыкка китерде. Автомобиль тәгәрмәчләрен алмаштырып өлгермәүчеләр өчен бу аяз көндә яшен суккан кебек булды. Быел һава торышы кышка әзерлекне иртәрәк башларга өнди. Вот только планирую переобуваться, да. Снег выпал, поэтому безопасность превыше всего. Шуны монтажларга килгәндә, аларда елга 2 генә килә торган кызу чак. Осталар тиз-тиз һәрбер килгән машинаның тәгәрмәчләрен алмаштырырга тырыша. Шулай итмәсәң, су буе чират җыела диләр. Алдан язылып килүче машина йөртүчеләр дә шактый. Бер атна алдан язылып куйдым, һава торышын кинәт үзгәрүен белдем, ди Гөлназ Зарипова. Я сегодня буду менять. За неделю уже записалась, чтобы, как бы заранее ажиотаж. Юл хәрәкәте дәүләт инспекторлары һава торышы үзгәрү сәбәпле бу чор күп юл транспорт фаҗигаләренә китерә дип искәртеп үтә. Беренче бозлавыкларга ел саен халык тулаем рәвештә әзерләнеп бетә алмый, быел бигрәк тә. Әмма үзеңнең һәм якыннарыңның иминлеген саклау һәр вакыт өстен куелырга тиеш. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Кышка әзерлекне иң элек күп санлы пассажирлар йөртүче машиналар башларга тиеш. Алар унлаган кеше гомере өчен җаваплы. Бүген юл хәрәкәте дәүләт инспекторлары автобус йөртүчеләрен тикшерү өчен рейдка чыкты. Бу юлы туктату урыны су 5 юл бөҗрасы. Рейд иртәнге сәгатьләрдә машина күп йөргән вакытта эшләнде. Нәкъ автобусларның актив йөри башлаган чоры. Документларны тикшерү, машина йөртүченең хәле, автобусның техник яктан каралган булуы. Шушы максат белән инспекторлар бу эшне һәр даим башкаралар. Инспектор таягыннан бүген бер генә автобуста узып китә алмады. 1 сәгать эчендә 10га якын пассажирлар автомобиле тулаем тикшерелде. Хокук бузучылар булмады. Димәк, машиналар төзек һәм кышка әзер. Шоферларның документлары да тәртиптә. Пассажирлар исә законга буйсынучылар. Куркынычсызлык каешлары барысын да эләккән иде. Юл хәрәкәте дәүләт инспекторлары исегезгә төшерә. Куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү машина йөртүчегә түгел, иң элек пассажирның үзенә кирәк. Машинага утыру белән каешны эләктереп кую авыр түгел, ә күпме кешенең гомерен саклый. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. 9 ай эчендә Татарстан юлларында үзләрендә ут кайтаргыч элементлар булмаган җәяүлеләр катнашында 27 юл транспорт һәлакәте була. Аларда 13 кеше һәлак була, 15 төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләрен ала.
киемдәге гади предмет ярдәмендә фаҗиганы булдырмый калу турында карточкаларда. Госавтоинспекция убедительно просит пеших участников дорожного движения быть предельно внимательными на дороге. При движении в темное время суток вне населенного пункта обязательно используйте светоотражающие элементы, позволяющие обозначить вас на дороге на значительном расстоянии. Уважаемые водители, Госавтоинспекция призывает и вас быть внимательными к пешим участникам дорожного движения, особенно при неблагоприятных погодных условиях и в темное время суток. Заблаговременно снижайте скорость перед пешеходными переходами. Особую осторожность следует проявлять в местах, где вероятно появление детей на проезжей части. Башка темаларга. Ознакай районы Октябрь бүләк авылы үзенең 100 еллык юбилейын бәйрәм итте. Бу көнне авылда күп төрле истәлекле чаралар узды. Шал тарихлы очрашуга авылдашлар илнең төрле почмакларыннан җыелган иде. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Көзгө салкын яңгырлы көн булуга карамастан, Октябрь бүләк авылы урамнары кунаклар, авыл кешеләре белән тулы иде. Бәйрәм авылның 100 еллыгы уңаеннан куелган истәлек ташы янында башланып китте. Алга таба кунаклар шушы авылны саклап калуга, аны үстерүгә бөтен көчен куйган Әнәс Гадиев хөрмәтенә монумент тактасы ачуда катнаштылар. Андый кешеләрне без онытырга тиеш түгел. Онытырга тиеш түгел, искә төшерергә тиеш. Шундый матур чаралар үткәрергә тиеш. Рәхмәт сүзләребезне әйтергә тиеш. Уллары шундый эшне дәвам итә. Шундый кешеләр аркасында авылларыбыз яшәгән, колхозларыбыз матур итеп эшләгән. Сезне барыгызны тәбрик итәм. Бу изге эш. Әнәс Гадиев 1938 елның 5 ноябрендә Октябрь бүләк авылында туа. Гомере буе шушында яши, кладовщик, фураж өләшүче, машина йөртүче булып эшли. Озак еллар Киров исемендәге колхозның бригадиры вазифасын алып бара. Әнәс Гадиев истәлегенә мемориаль такта ул яшәгән йортның коймасына беркетелде. Бүгенге көндә бу йортта аның тормыш иптәше Гасыйма апа көн күрә. Әнәс абый белән Гасыйма апа Гадиевлар бергә 59 ел тату гомер кичерәләр. 3 ул тәрбияләп үстерәләр. Тормышта бик яхшы кеше булды дип искә ала Гасыйма апа тормыш иптәшен. Авыл бетәргә тиеш түгел, мин авылны төзәтергә тиеш дип. Җиң сызганып шулай эшкә тотынды. Аны бик хупладылар. Ут та кертте, газ да кертте, сулы да итте, таштан юл да салдырды. Халык бик рәхмәтле булды. Бөтен көчен куеп эшләде. Бу көнне Бөек Ватан сугышы геройлары һәйкәленә һәм батыр егет Альберт Шәйхетдинов хөрмәтенә куелган мемориаль тактага чәчәкләр дә салдылар. Алга таба мәдәният йортында авылның 100 еллыгына багышланган китапны тәкъдир итү кичәсе узды. Әлеге китапта авылның талантлы кешеләре, геройлары, аның тарихы турында истәлекле материаллар тупланган. Шагыллы Октябрь бүләк исемле бу китап бүгенге көндә 282 дәнә нәшер ителгән. Бәйрәм чарасы бүләкләүләр, күңелле чыгышлар белән үрелеп барды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәренең яшүсмерләр клублары тәрбияләнүчеләре кулинар бәйгедә катнаша алдылар. Бер команданы бер остаз һәм 12 яшьтән 18 яшькә кадәрге 3 катнашучы тәкъдим итте. Алар нинди тәмле ризыклар белән шаккаттырды һәм сынауларны ничек үтүләре турында алдагы минутларда. Кыю иң мөһиме тәмле. Яшүсмерләр клублары яшь пешекчеләр арасында кулинар ярыш оештырдылар. Мондый чара яңа рецептлар өйрәнү һәм пешерү осталыгын арттыру өчен яхшы ысул. Аш-су көрәшенә алъяпкычларны кызлар гына түгел, яшүсмер егетләр дә килгән иде. Яшүсмерләр клубларын 4 команданы тәкъдим итте. Ракета, Just Cook, Воздух һәм Аэронавт. Участвует много клубов в жюри, также привлекли мы школы, библиотеки к этому участию. Вот, для того, чтобы детки наши приобщались к здоровому образу жизни, правильно питались. То есть мы преподносим все это мероприятие в такой игровой форме, чтобы у них укреплялась правильная позиция. Ярышлар үй ишен күрсәтү белән башланды. Катнашучылар үз куллары белән пешергән ризыкларны тәкъдим иттеләр. Бу бирем тәрбияләнүчеләрнең кондитер яки шеф-повар командасына эләгәчәген билгеләде. Готовились мы очень долго, потому что мы не могли определиться с выбором блюда. Да, выбором блюда, которого мы хотели приготовить. Но наш выбор пал на десерт, который называется трайфл.
Алга таба командаларны 4 сынау көтте. Беренчесе бер куллы пират. Катнашчылар куллары белән бәйләнгән килеш пилмен һәм пирожки ясадылар. Кулинария викторинасы вакытында үзләренең интуицияләрен тикшерә алдылар. Киләсе этапларда командалар тәлинкәдә катнаш фасоль, борчак, арпа ярмасы бөртекләрен аердылар һәм матур кабак биремендә кабак әзерләүнең үзләре уйлап тапкан ысулларын күрсәттеләр. Мы делаем фруктовый салат. Мы используем яблоки, йогурт и бананы. Мы вырезали глаза, нос, рот, и сейчас мы будем вырезать голову для того, чтобы достать все внутренности. Из этого у нас получится прекрасный декор. Командалар бер вакытта диярлек лаеклы нәтиҗәгә килделәр. Әлеге биремдә тәмле пешерү генә түгел, ризыкны матур итеп бизәү дә мөһим иде. Перед началом эмоции переполняли, а сейчас я чувствую некий восторг. Мне очень понравилось, и сейчас я думаю, что мы займем первое место. Шара бүлекләү һәм җылы дуслык атмосферасында әзер ризыклар белән чәй эчү белән тамамланды. Алсун Риева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Казанда бадминтон буенча личный кубок Республики Татарстан дип аталган ярышларның 3нче этабы узды. Спортчылар 2 яшь төркемендә көч сынаша. 200-гә якын катнашучы республикабызның 17 районы данын яклый. Әлмәт районын 16 спортчы тәкъдим итә. Раил Марданшин ялгыз разрядта беренчелекне яулый. Барлыда Нурислам Тулеуов белән уңышлы чыгыш ясап, 2нче була. Катнаш парлы разрядта Мария Мулинова һәм Раил Марданшин бронза медальләр ала. Бадминтон яратучылар өчен тагын бер яңалык. 1-2 ноябрьдә Әлмәттә Татнефть компаниясе кубогына бадминтон буенча шәхси команда турниры узачак. Биредә балалар үзләренең спорт күнекмәләрен күрсәтә һәм динамик уенда ярыша алачак. Турнир 11, 13, 15 яшь төркемнәрендә узачак. Тулырак мәгълүмат БСК Акбарс Крылья төркеменең ВКонтакте шелтәрендә урнаштырылган. Әлегә шулар. Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.